أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'alaga har barcha maqtovlarimiz, hamd sanalarimiz bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga yurak turlarimizdan chiqqan salovat sharifalarimiz erishsin. Alloh taala har barcha qilgan ibodatlarimizni qabul qilib, gunohlarimizni afv aylasin. Alloh taala bizga ikki dunyo baxti darajasini va oylag'ini bera ko'rsin. Baxt, saodat nasib etsin Alloh taala shu dunyolarimizda da, oxiratlarimizda da. Muhtaram kardeşler, inşallah bugün söylashib ketadigan sözümüz bular to'g'ri yo'l haqida. Ya'ni to'g'ri yo'l bilan yashaw haqida, uning ahamiyati haqida deb aytdik. Chunki yashay qachaganda biz biroz unutilib ketamiz yoki endi shavqimga berilamiz. Shu jamoatning shulay bit so'zlarına berilib ketamiz. Mesela muhtaram kardeşler, hazır endi albatta bek populyar so'zlar yeri muhim түгел, син диндәме юкмы, шулай бит иң мөһиме яхшы кеше булырга кирәк. Менә әлбәттә бу төшенчә, яхшы кеше булырга кирәк дигән төшенчә, аны күп кенә кешеләр кызганча каршы аңлап бетермиләр. Хәтта мөселманнар да шулай дип уйлыйлар әле. Мәсәлән, минем күргәнем бар, мөселманнарда да теге кеше нәрсәгә теләсә шуңа ышансын, bu аның фикере, аның тормышы, анда мөселман булмаса да ярый дигән шундый фикерләр ишеткәнем бар. Мөселман кешеләреннән, намаз укыган кешеләрдән. Ягъни алар да шулай кайчакта саташып аташып китәләр. Бу фикер, мөхтәрәм кардәшләр, бер диндә дә юк. Бу фикер секталарда гына бар, теге синнән акча ала торган секталарда гына. Бу фикер Яһуд динендә дә юк. Алар үз диннәрен хак дин диләр, шуңа күрә алар христиан динендә, ислам динендә танымыйлар алар. Бу дин христиан динендә дә юк. Чөнки алар гомумән мөселманнарны еретик диләр. Алар танымыйлар шулай бит. Һәм алар яһудларны танымыйлар, чөнки алар Гайса галәйһиссәлам танымаганга күрә безнең динебез хак, бөтен кеше Гайса галәйһиссәламны Алла дип танырга тиеш диләр. Һәм бу безнең динебездә дә бар. Безнең динебездә әйтә шулай бит, син бер Аллага ышанмасаң, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямга иярмәсәң, аның шариғатын танымасаң, син җәннәткә кирмисең диелә. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу нормаль күренеш. Ләкин шушы фикерләр арасында син инде үзең табырга тиеш дөрес юлны, туры юлны. Аның берсе генә дөрес. Аның бөтенесе дөрес түгел шулай бит, аның берсе генә дөрес. Менә шушы туры юл турында, мөхтәрәм кардәшләр, инде без сүз алып барабыз. Без яшәгән туры юл. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылып, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, пәйгамбәреннән тыелып, Аллаһ Тәгаләне танып, дөрес итеп, шулай бит инде аны Алла дип атап, әллә нинди исемнәр белән түгел, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямны танып, аның пәйгамбәрлеген танып, менә шушы безнең туры юлыбызны, шушы әйберләрне без туры юл дип атыйбыз. Һәм инде моның әһәмияте нәрсәдә? Әгәр дә бу әһәмиятле булмаса, дин дә кирәк булмас иде. Диннең дә кирәге калмас иде. Чөнки кай вакытта дингә кергән кешеләрне аңламыйлар. Әле менә кичә генә бер кеше килде, үзенең малае намы дингә кергән, намазга баскан, сакал үстергән, музыка тыңламый, теге кунакларга йөрми ди. Аның сүзе буенча инде хатынына да хәзер тегендә монда йөрергә кушмый ди, капланырга куша ди һәм башкасы. Ул инде зарланырга килгән. Нишләп ул шундый? Нишләп ул шундый? Шулай бит, нишләп менә без бит андый түгел. Татарлар бит андый түгел шулай бит. 95% татар бит андый түгел. Шулай бит, ике тапкыр гаеткә баралар, аракы эчәләр, доңыз ите ашыйлар, рәхәтләнеп зина кылалар. Иң мөһиме күңелең чиста булсын. Бит беркемгә зыян китермисең. Шулай бит, эчә икән үзенекен эчә ул, урламый бит ул, шулай бит. Тарта икән үзенекен тарта ул. Тәм бит бер дус малайның классташ малай инде 18 яшы тулды. Аның ул миннән 1 яшькә кечерәк, туган көненә чакырды инде. Миңа ул вакытта 19 булып чыга инде. Утырабыз хәзер, бөтен ниләре, әтисе дә, әнисе дә шунда бит инде, идә дуслары аракы чыгардылар булай бер заман хәзер. Чыгып пышкыр татып торалар әти-әниләре белән бергә инде шунда, әтиләре белән булып чыга инде. Мәйтәм килдем дә, мәйтәм сез нишләп Валай малайыгызга нитәсез шулай, рөхсәт итәсез мәйтәм менә. Тартырга да, эчәргә дә мәйтәм сезнең белән бергә утырып бит әле ул.
Ул бит үзенекен эчә ди. Ул бит үзенекен тарта ди. Молодец, малае. Эшләп әтинекен урлап талап түгел шулай бит. Теге әбисенең пенсиясын түгел, менә Рафаэль абый гына ул әнисенең пенсиясына безне кафега алып бараймы Рафаэль абый. Ул бит үзенекен ди. Үзенекен эчә бит ул, үзенекен тарта бит ул. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, шуннан соң инде аптырап каласың, шулай яхшылык белән яманлыкның нәрсә икәнен без хәзер монда аңламыйбыз хәзер. Айырмый башлыйбыз. Шуңа күрә менә шулай яшиләр. Күп кенә татарлар һәм алар аны шуннан дөрес дип атыйлар. Сакал үстерүне дә шулай бит инде. Сакал үстергәчне, вот сакал үстергән ямсыз диләр. Инде әйтәм. Менә синең сакалың юк, әйтәм. Син Чикатилога ашагансың. Педофилга ашагансың, син әйтәм. Маньякка ашагансың. Вот менә бер көнне Битцевский маньякны күрсәттеләр, сакалсыз ие. Ничә кешене үтергән ул шулай бит. Шулай булгач, мин синең тышкы кыяфәтеңә карап нинди нәтиҗә син миңа карыйсың да террорист дисең шулай. Мин сиңа карыйм да педофил дим. Но шулай инде шулай бит аның аермасы ништәсең инде. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, туры юлның әлбәттә инде нәрсәгә икәнен һәм нәрсә икәнен күп кеше кызганычка каршы аңлап бетерми. Менә шушы ул безнең туры юлыбыз, ул җәннәткә керергә тырышуыбыз. Дөрес яшәргәбез. Менә шушы безнең кыяфәтебез, киенүләребез һәм башка әйберләребез аны ничектер уен дип саныйлар. Менә хәзер Таҗикстанда яңадан хатын-кызларның инде шушы киемнәренә бәйләнә башладылар. Яңадан бәйләнәләр хәзер. Казакстанда да шуның турында сүз булды. Мәктәпләрдә инде яулыктан йөрергә ярамый Казакстанда. Ул ниндидер шундый тенденция уртак. Бу Россиягә да килеп җитте хәзер. Хәзер инде Россиядагы да руслар да нәрсә диләр? Менә бит ди. Мөселман илләрендә тыелган ди. Казакстан, Таҗикстанны мөселман илләре дип аңлыйлар инде алар. Менә бит алар тыялар, нишләп бездә рөхсәт ителгән ул ди. Шулай дип әйтәләр. Мәйтәм, мин җавап бирәм инде аларга хәзер күңелләре булсын дип мәйтәм. Алар бит диктатурада яши, ә без мәйтәм законлы дәүләттә яшибез. Ирекле дәүләттә, демократия булган дәүләттә яшибез мәйтәм. Әгәр дә шундый диктатурага кайтасыгыз килсә, сезнең мәйтәм барыгыз, кайтыгыз. Айырмасы шунданың мәйтәм, шуңа күрә алар монда килеп иреклеккә мәйтәм, сезнең иреклегегезгә, безгә шушы рус дәүләте биргән иреклеккә киләләр мәйтәм алар. Алар бит үзләрен диктатурасыннан качып киләләр мәйтәм, сезнең яңа яхшылыкка мәйтәм, ә сез үзегездә дә шулай начар эшләмәкче буласыз дип аңлатып карыйм инде. Әлбәттә аңламыйлар инде. Әмма бит ул шушы киемнәрдә, шушы безнең үзебезне тотуыбыз да, ул бит инде безнең настроениягә гына килгән әйбер түгел ул. Аны шундый кызык кына тыялар менә булай иттереп теге. Кимәгез. Без бит аны алай гына сала алмыйбыз. Сез язганга күрә генә. Безгә бит инде Аллаһ Тәгалә әмер иткән. Аллаһ Тәгаләнең әмере бит ул. Ягъни булса сакалыгызны кисегез. Ул имештерем, мин иртә белән бер көнне уяндым да пахмилдән сакал үстерергә карар кылдым. Шулай бит, менә миңа ошый ул дип. Ул бит алай кабул ителгән карар түгел ул. Җири теге кияүгә чыга алмыйча интеге беткәч, шулай дип уйлыйлар. Кияүгә чыга алмыйча интеге беткәч, теге гулять итеп туйгач, кызлар яулык кияләр диләр. Ул бит алай иттереп кигән әйбер түгел ул кияүгә чыгар өчен. Үзеңне әйбәт итеп, матур итеп күрсәтер өчен. Хәзер киресенчә кияүгә чыгар өчен яулыкны салалар. Менә бер кыз белән яулыкта йөрде ул, кияүгә чыга алмады, кияүгә чыгарга хыялланды, хәзер яулыгын салды инде. Кияүгә чыгып булмас микән шулай дип, бәрбер чыкмады. Нәрсә атты ул? Нәрсә атты ул шулай бит Аллаһ Тәгаләне сатып, Аллаһ Тәгаләнең әмренә хыянат итеп. Шуңа күрә алсалар сине яулык белән дә алалар, алмасалар яулыксыз да алмыйлар кемгә. Хәт нишләп йөр шулай бит. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, менә ул безнең туры юлыбыз, безнең туры юлның мәгънәсе, без ул булай гына теге без аңа ышанып тапкан ул туры юл, без аны булай гына чыгып китә алмыйбыз, ата алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә безгә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим, анна һада сирати мустақима." Бу минем юлым туры юл ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фаттабигуху ва ла таттабигус-субул." Шушы юлдан барыгыз. "Ва ла таттабигус-субул" башка юлларга кирмәгез. "Фатафарраqa бикум ан сабили." Алар сезне Аллаһ Тәгаләнең юлыннан чыгарачаклар. "Заликум вассакум биһи ла'аллакум таттакун." Аллаһ Тәгалә сезгә шуны әмер итте, тақва булыгыз ди. Ягъни башка юллар белән сезне алдалап туры юлдан чыгармакчы булалар. Безгә яхшылык теләмиләр алар. Башка бер генә юлда, Аллаһ Тәгаләнең юлыннан башка бер юлда безгә яхшылык теләми. Менә бүген американецлар нишләп кенә бетмиләр. Шулай бит, әллә дөнья баштан аякка килде. Шушы ЛГБТга каршы
американецлар үзләре көрәшәләр. Үзләре көрәшә башладылар. Җиңә алмыйлар тегеләрне. Башта башланган шулай без дә кеше, безне дә теге әйбәт карагыз, безне аңлагыз дип шулай башланган әйбер. Бүген инде алар җиңә башладылар хәзер. Тегеләр нишләргә белмиләр хәзер. Үзегез менә күреп торасыз. Бер кем әйтә, алып баручы инде шунда американец. Менә сезнең флагларыгыз бар ди, ЛГБТ-ныкы ди, бөтен җирдә күтәреп йөрисез ди. Безнең бит флагыбыз юк ди, нормаль кешеләрнеке ди. Без бит флаг күтәреп йөрмибез ди, кычкырып ди, без нормаль дип ди. Теге аңламый. Алар инде акылдан чыкканнарын аңламыйлар үзләренең хәзер. Шуңа күрә туры юлдан китсәң, алар сине адаштыралар. Алар сине шушы туры юлдан ераккарак алып китәргә тырышалар. Нинди генә сиңа тәкъдим итсәләр дә, нинди генә сине теге матур яшәү усуллары белән алдасалар да, алар сине алдалыйлар. Аллаһ юлыннан алып китәргә тырышалар. Аллаһ Тәгаләнең юлына туры килгән канун бирмиләр алар сиңа. Менә бу әйбәт дип. Кемгә кымачаулады инде ул? Шул ук яулыклар, хатын-кызның киемнәре шулай бит. Бу җәмгыятьтә ул кемгә кымачаулый ул? Баш киеме кемгә кымачаулый? Кай вакытта менә нитәсен больницага килеп кергәч инде шулай бит. Бездә дә булды. Түбәтәйеңне сал дип бәйләнгәннәр теге кемгә инде бабайларга шулай бит. Үзе бит үзең баш киеменнән утырасың больницада. Бөтен хезмәт ияләренең формаларында баш киеме бар. Пожарныйныкы бар, полицейныкы бар, медикныкы бар, бөтенесенеке бар баш киеме. Бөтен нормаль формада баш киеме бар. Син ничек аны салдырмакчы буласың? Син бит үзең киеп йөрисең. Полицейскийның башында фуражкасы булмаса, ул по неуставу киенгән, ул сиңа туктамасаң да ярый. Тыңламасаң да ярый, устав белән киенмәгән ул. Һәрбер нәрсә аның бөтен тимәләре, ниләре, бөтен тимәләренә кадәр уставта язылган полицейскийның, мәсәлән, тимәләнгән булырга тиеш, значок монда булырга тиеш, монда бу әйбер, монда бу әйбер, бөтенесе язылган. Алар теләсәң инде ботинкада киеп йөри алмыйлар. Бөтенесе устав, тәртип белән шулай бит. Әнә эшләп син дини кешенең уставы, тәртибе булмаска тиеш. Безнең уставны үзгәртергә ярыймы булай гына? Аласың да, сызып аттың шулай бит. Шуңа күрә менә бу туры юлдан яздырырга теләү, аларның ул бары тик каприз, аның асылы юк. Сине адаштырыр өчен эшләнгән әйбер ул. Аллаһ Тәгалә әйтә, шуңа күрә туры юлдан чыкмагыз ди, туры юлдан барыгыз ди. Улар сезне адаштыралар гына ди. Катси хадистә Аллаһ Тәгалә әйтә, минем кылларым ди, сез ди адашканнар ди. Минем юлым белән барган кеше генә адашмаган ди. Миннән сорагыз туры юлны ди, мин сезне бастырырмын ди. Ягъни минем юлым белән барган кеше генә адашмаган. Минем юлым белән барган кеше туры юлдан бара ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ул үзенең максатына ирешәчәк. Мондай кеше үзенең максатына ирешми. Әле бер көнне Герман Стерлиговны карап утырам. Кем белән сөйләшә? Алып баручы белән. Анда хатын-кыз инде. Сез үзегезнең дөрес яшисез дип уйлыйсызмы ди? Герман ул бит инде христиан, теге христиан динен бит инде пропагандалады. Алып баручы әйтә, сез үзегезнең дөрес яшисез дип уйлыйсызмы ди? Мин ди дөрес яшәмим ди, мин гынахлы ди, мин гынахлының гынахлысы ди. Ләкин мин Аллаһка ышанам ди. Менә сез ди еретик ди, сезгә суд табылмый ди, сезне тәмугка булай гына ыргыталар ди. Ягъни сез ничек кенә яшәсәгез дә ди, ул теге ислам дине күзлегенә якын сүзләр инде ул. Сез ничек кенә яшәсәгез дә ди, сез бит Аллаһка ышанмыйсыз ди. Каян беләсез мин ышанмаганны? Сез бит мин Библиядан килеп утырасыз ди. Аллаһ сүзеннән килеп утырасыз ди. Гайсәдән килеп утырасыз сез ди. Шулай булгач сез еретик ди. Аллаһка ышанам дип әйтмәгез ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә биргән юл ул туры юл, син аны үзеңне ничек кенә санасаң да син туры юлда булмыйсың. Үзеңне санаудан түгел, Аллаһ Тәгалә сине туры юлда йөртергә тиеш. Аллаһ Тәгаләнең әмерләре, Аллаһ Тәгаләнең дине сине туры юлда тотырга тиеш. Менә шушы туры юл ул мөхтәрәм кардәшләр безнең өчен әһәмияте аның шунда. Безнең бу тормышыбыз әлбәттә төрлечә барырга мөмкин. Син бай да, фәкыйрь дә булырга мөмкин. Безнең бабаларыбыз туган ягында ташлап киткәннәр, йортларын ташлап киткәннәр, кайберләре туганнарын калдырып киткәннәр шушы туры юлдан язмас өчен. Муса Бигиев менә Мисырда үлә. Моннан кайтып кайта алмый, Советлар чорын, ул Советлар вакыты була.
Монда кайта алмый, анда кабере шунда, аның ул нишләп монда кайтмый? Ул динен саклаган, бик сагынган гаиләсен, ул балаларын бик яраткан. Аларны күрә алмаган, бик сагынган. Әмма дин бар шулай бит. Туры юлны сата алмаган. Менә шуның өчен дә без, мөхтәрәм кардәшләр, шушы Аллаһ Тәгаләнең туры юлына омтылабыз да. Һәм дә инде шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән-и Кәримдә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ма яһдихиллаһу фаһуал мухтад. Аллаһ Тәгалә кемне туры юлга бастырса да, шул туры юлда булачак. Ягъни Аллаһ Тәгалә бастырып, Аллаһ Тәгаләнең диненә керсәң генә син туры юлда буласың. Башкача юк. Башкача үз-үзеңне алдап йөрмә. Без тәге биек, без тегеләй, без булай дип анда шулай бит. Мәсәлән, Америка кычкыра шулай бит. Без бөтен дөнья белән идарә итәбез. Менә Байденның президентлыктан китүе, ул шундый теге шаукым, сенсация. Ул аны нәрсә ди? Мин ди үземне корбан иттем ди. Мин китәм ди бу урыннан ди, демократия җиңсен өчен ди. Минем белән җиңә алмый ул ди, ләкин җиңсен ул башка кеше белән ди. А демократия Америка өчен бик мөһим нәрсә, чөнки Америка демократиясе ул бөтен җир шарында булачак. Америка күрсәткән демократия гына булачак җир шарында, башка демократия юк. Нетаньяху Америкага килеп, анда 10 меңнән артык баланы үтерделәр алар, шулай 15 меңнән артык. Балаларны үтерделәр. Нетаньяху әйтте, бер генә ди гаепсез кеше үтерелмәде бу сугышта ди. Америка сенаты кул чаба тегенгә. Бер генә гынахсыз кеше үтерелмәде, гаепсез кеше үтерелмәде ди. Америка басып кул чаба. Син дуракмысың син? Шушы балаларны гаеп дисеңме син хәзер Америка демократиясе буенча? Бу балалар гаепле булып чыгамы? Менә шу туры юлны күрсәтмәкче булалар, мөхтәрәм кардәшләр. Басып кул чабалар, ышаналар үзләренең сөйләгән сүзләренә. Бу сенаторларга тагын халкы кул чаба, дөрес ди. Халыкның башын бутыйлар, алдыйлар, адаштыралар, мөхтәрәм кардәшләр. Моны бит инде акыллы кеше уйларга тиеш әзер. Ничек инде бала, ул бит мылтык тотып чыкмаган, менә шундый кичкенә бала. Ничек инде аны үтерү ул изгеш булып саналсын. Ул бер диндә дә юк андый нәрсә. Менә шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтте, Аллаһның юлны белән барган кеше генә туры юлда була ди. Ул гына менә шушы вахшилекләрне айыра белә. Аллаһ юлында булмасаң, сине алдаларга бик җиңел, башыңны катырга синең бик җиңел. Менә шушыны, мөхтәрәм кардәшләр, без бер вакытта да онытмасак иде. Иншаллаһ инде рус телендә сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллаһир-рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о прямом пути. Прямой путь по-арабски называется ас-сират аль-мустаким. Каждый раз, когда мы встаем на намаз, в суре Аль-Фатиха мы читаем «Ихдина ас-сират аль-мустаким», то есть просим у Аллаха, чтобы Он наставил нас на прямой путь. Дорогие друзья, найти свой путь жизни – это очень важно для каждого человека. Вот мне понравилось выражение одного священника. А священники, они же много рассуждают. Он пошел против там, как бы сказать, политики России. Он сейчас живет в этом, в Германии сейчас живет. Диссертацию там защищает туда-сюда. В общем, он служил в Испании священником. То есть он, по идее, уже размышляет как европеец. И вот он говорит, в отличие, говорит, от российского народа, европейцы, говорит, понимают большую ответственность за свою жизнь. Говорит. Вы, говорит, обратите внимание, когда российскому человеку говоришь о чем-то, он говорит, меня этому не учили. У нас это не преподавали, меня так не воспитывали. То есть он ответственность сваливает на кого-то. Это коммунистическое такое, социалистическое воспитание. Когда у тебя нет своего мнения, а есть мнение общественное, и ты с ним соглашаешься. Если не соглашаешься, то место твое понятно где. Поэтому большинство вот взрослых людей, обратите внимание, когда вы с ними говорите об исламе, о дахвате, они говорят именно так. Нас этому не учили. Подожди, ты настолько балбес, что ты берешь только то, что тебя учат, ты учишься только тому, что тебя учат, и ты это принимаешь без вопросов.
Неужели вот современные, как бы скажем так, тенденции, да, тебя не научили, что нужно задавать вопросы? Сейчас так получается, когда ты вопросы задаешь, вопросы, то есть, у тебя решаются какие-то проблемы. Тебя так воспитали, что ты вопросов не задаешь. Как тебе сказали, вот так и есть. Но ведь это твоя жизнь. И за нее ты будешь отвечать. И, соответственно, каждый человек должен задуматься, зачем он живет, для чего живет, ради кого и чему он посвящает свою жизнь. Поверь, твоя жизнь – это очень ценная вещь. Ты не думай, что ты никто и ничто. Это очень ценно. За твою душу идет борьба. Сражаются за твою душу. Раздирают твою душу. Все хотят овладеть твоей душой. И поэтому мы эту душу должны выгодно продать. Выгодно вложить. Это так и звучит. Единственный, кто обещает нам большую награду за нашу душу, это Аллах Тааля, больше никто. Больше никто нам ничего не обещает. Даже шайтан нам ничего не обещает. Что нам обещает шайтан? Разве он где-то в каком-то месте обещал нам рай, вечное блаженство? Нигде. Абсолютно. Он даже не соврал. Шайтан, говорит, пугает вас. Шайтан я'идукум аль-факр. Он говорит, шайтан пугает вас бедностью. Он не обещает вам рай, он просто пугает бедностью. Он говорит, если ты будешь вот это не делать, ты будешь бедным. Не украдешь, будешь бедным. Вот сейчас ты не возьмешь эту девушку за руку, она уйдет к другому. Шайтан тебя так пугает. А шайтан же не говорит о последствиях. Шайтан же не говорит, вот украдешь, будешь в золоте купаться, будешь счастлив там и так далее. Нет. Истину нам говорит Аллах Тааля. Вот если ты украдешь, будет наказание тебе в этом мире и в ахирате. Если ты пойдешь к этой девушке, ты зина совершишь. Тебя ждет бедность, тебя ждет наказание в судный день. И так далее, и так далее. Даже шайтан об этом не говорит. Он в судный день он скажет, я лишь говорил, они поверили мне. А обещание Аллаха – это истинное. Это и есть прямой путь, который вот мы стараемся поддерживаться и посвятить этому свою жизнь, чтобы наша жизнь в конце концов обрела смысл, чтобы ты не просто жил и умер. Вот ходят, например, опять-таки сегодня вот был ролик, один блогер ходит по Арскому кладбищу и рассказывает, какие великие люди там лежат в могилах. Это вот Лобачевский, это вот тот, это вот сё. Там была фраза «память сильнее смерти». Память сильнее смерти. Нет, не сильнее. После смерти все забывается. Абсолютно. Просто вопрос времени. Если не забыли, то приврали. Что-то приписали, что-то наоборот неправильно сказали. И пророк Мухаммад, саллаллаху, он жил не для того, чтобы его помнили. Он нигде не говорил, я творю дела, чтобы меня помнили. Нигде такого нет. И он никому не говорил. И ни Абу Бакр, ни Умар, ни Усман, рады Аллаху анхум, никто из них, ни Али, рады Аллаху анхум, никто не говорил, я вот правлю, я делаю, вершу там такие дела, меняю там судьбы и так далее, чтобы меня помнили. Никто так не говорил. Ни у них, никто, у кого из них не было цели расширять государство, порабощать людей там и так далее. Вся их жизнь, она строилась вокруг одной цели – ради Аллаха. А остальное, память и так далее и тому подобное, оно уже бонусом идет. И даже если мы не помним этих людей, если мы не помним, забудем все напрочь, например, там Умар, Усман, там Абу Бакр, рады Аллаху анхум, если мы напрочь забудем их, что-нибудь от их дел убавится? Нет. Потому что они делали это ради Аллаха, а не ради памяти. Ничто не убавится. Али, рады Аллаху анху, он, например, сказал, что если он увидит Аллаха, у него ничто не прибавится и не убавится от имана.
Он настолько уверен был в Аллахе, он даже, вот, например, мы можем обрадоваться, да, когда в судный день Аллах Тааля воскреснем, скажем: ура, ура, мы были правы. Но вот эта вот радость, то, что мы были правы, это здесь есть доля сомнения. Значит, ты жил с сомнениями и нуждался в подтверждении. А Али, рады Аллаху анху, он пускал, он говорит, ничего не прибавится, ничего не убавится, потому что якин был совершенный. Верил. И от этого пути они не сворачивали. То Усман, рады Аллаху анху, когда пришли и сказали отречься, ему сказали отречься от правления халифом. Он сказал нет. Потому что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ему сказал: к тебе придут и скажут отречься, а ты не отрекайся. Его убили. Его убили. Он же мог отречься. Взять там имущество, уехать там, верблюдов пасти, да, и там жить фермером и тому подобное. Как хотел Николай II, например. Ему сказали отречься, он отрекся. Но Осман, рады Аллаху анху, он сказал: нет, пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал не отрекаться. Потому что все, вот халиф, если каждый отщепенец будет просить отрекаться и идти на поводу у этих отщепенцев, что будет? Бардак будет. Они будут править, эти отщепенцы будут править. Если каждый человек, который прав, который на истинном пути, начнет отрекаться от своего. Это, дорогие друзья, вот то, что нам говорит Аллах Тааля. Аллах Тааля к чему нас призывает? Что такое прямой путь? Аллах Тааля же к чему-то нас призывает. Может, он призывает нас к плохому. Вот прямой путь, да? Вот делайте такие дела. Аллах Тааля в Коране говорит: Бисмиллахи рахмани рахим. Куль та'алю атлю ма харрама раббукум алейкум. Скажи, говорит, подойдите, и я вам сообщу, что запретил ваш Господь вам. То есть Аллах, что вам запретил Аллах Тааля? Посмотрите, что Он запрещает. Может быть, что-то плохое, что-то хорошее запрещает. Алля тушрику бихи шай'ан. Не предавать Ему за товарищей. Первое, что запрещает Аллах Тааля, поклонение ложным божествам. Только одному Аллаху. Вот недавно был вопрос, почему мы рабы Аллаха? Разве это красивое слово? Раб – это же плохое слово. У нас там, когда был урок, да, я говорю, раб – это не плохое слово, если хозяин хороший. Если хозяин у тебя хороший, быть рабом – это неплохо. Твоя жизнь полностью устроена. Раб не думает, где жить, что кушать, да? Ни о чем не думает. У него даже наказание наполовину. Например, если раб совершит зина, например, ему не 100 ударов, а 50 ударов. Почему? Потому что он полностью себе не принадлежит. По шариату так. Раб – это неплохо. Если хозяин хороший. Но если ты стал рабом плохого хозяина, если ты выбрал себе плохого хозяина, который тебя эксплуатирует, выжимает все соки, а потом выкидывает и ничего взамен не дает, это плохо. Но быть рабом Аллаха – это честь. Все, что Он нам поручает, это нам полезно, не Ему. И за то, что Он нам поручает, еще дает награду. Мы себе пользу делаем, еще награду за это получаем. Где вы такое видели? Где вот на работе вам сказали: так, сегодня пятница, иди на работу, иди домой поскорее, обрадуй свою жену, подарок купи, поцелуй ее там, угоди ей, а мы тебе еще вот премию выдадим. Где такое есть? Где сказано, что ты за поцелуй своего ребенка получаешь награду? Где в Конституции сказано: мы премируем тех, кто поцелует своих детей, кто сажает их на колени, кто гладит сироту по голове? Где такое есть в Конституции? Аллах Тааля так говорит. Поэтому Аллах Тааля, быть рабом Аллаха – это честь, это не грех, это не плохо. Также Аллах Тааля говорит: «Вабиль валидайни ихсана». Аллах Тааля призывает нас относиться хорошо к своим родителям. Разве это плохо? Сколько сейчас людей плохо относятся к своим родителям? Разве сейчас родители в почете? Нет. Родители сейчас просто спонсоры. Дети смотрят на родителей только так: дай. Начинается с соски, потом, да, купи мне игрушку, купи мне компьютерную игру, купи мне самокат, купи мне мопед, купи мне мотоцикл, купи мне машину, купи мне квартиру и так далее, пока у тебя не иссякнут деньги твои. Когда иссякли, все, ты не нужен. Есть же такая поговорка, да, у одного спросили: как к тебе относятся дети? Он говорит: как к Богу.
Вот как это, говорит, неужели так хорошо? Ну, они, говорит, меня не видят, не слышат, не отвечают, говорит, когда я их зову. А когда им что-то нужно, прибегают, говорит, как к Богу, говорит, ко мне относятся. Вот это реальность современная. А религия говорит, кто бы твой отец не был или мать не были, ты должен к нему относиться хорошо. Это оба родителя, не только там папа или мама. Не убивайте своих детей, Аллах Тааля говорит. Сейчас в России делается сколько абортов, как вы думаете, в год? 100 тысяч, 200 тысяч, много это? 500 тысяч, много? 500 тысяч детей убивают, да? Просто так, это много ведь? Где вот просто в год, где в год убивают 500 тысяч детей? На какой войне? Таких войн даже нету. А в России убивает 1,5 миллиона детей. Не 500 тысяч, 1,5 миллиона абортов делается в России в год. Вы понимаете? Аллах Тааля это запрещает. Конечно, когда ребенок не кричит, глазками своими невинными на тебя не смотрит, убивать легче. Таблетка, там, пошарил немножко инструментом, все, убил. Но это убийство. Это все равно убийство. Аллах Тааля говорит, не убивайте, говорит, своих детей. Нахну нарзукукум ва ияхум, мы кормим вас и их. Вы, говорит, боитесь бедности, поэтому убиваете. Но мы кормим вас и их прокормим. Не мы, говорит, кормим, не вы кормите. От того, что вы не родили какого-то ребенка, богаче вы не станете. Лучше жить вы не станете. Если женщина откажется от ребенка, чтобы там построить себе жизнь и так далее, она от этого счастливой не станет. Это ошибка. «Валя тақарабуль фавахиш», не приближайтесь к греху, к нечестиям, то есть к нечестию, плохим поступкам, то, что даже видно или не видно. Аллах Тааля говорит, разве это плохо, чтобы мы нечестие не делали? Не убивайте людей. Вот недавно в Москве, по-моему, пришел какой-то человек, взял ребенка от рук матери и просто кинул на асфальт. Это что такое? Что с этим человеком? Это бесноватые люди. Они сами не знают, что творят уже. Они с ума сошли. Шайтан кагылган, маджнун. Это бесы. Они даже объяснять, он, говорит, объяснить даже не мог, зачем он это сделал. Потому что не видят они границы, что можно, что нельзя. Аллах Тааля вам заповедовал это. Возможно, говорит, вы подумаете. Аллах Тааля говорит, подумайте. Неужели, говорит, к плохому я призываю? Подумайте. Он не говорит «послушайтесь», он говорит «подумайте». Аллах Тааля так уважительно к нам относится, он не говорит «сказано, сделано», да? Он говорит «подумайте сами», говорит. Он не говорит «подчинитесь». Он не говорит «следуйте», «послушайтесь» и так далее. Он говорит «подумайте». Разве нет, в этом нет что-то добра, зерна логики нам и так далее? Также Аллах Тааля говорит «не приближайтесь к имуществу сироты, кроме если только вы что-то лучше сделаете». То есть, когда сможете увеличить, например, имущество сироты, а так не приближайтесь. Весы, вот все это вы, говорит, взвешивайте ровно, не обманывайте. Сколько сейчас обмана? Вот, например, там в каком-то году еще при Лужковой Москве дорогу строили, да, когда измерили, там на сколько-то сантиметров дорога была узкой. На сколько-то сантиметров. Это глазу не видно, но когда считаешь этот асфальт, щебень и так далее, да, там миллиарды получаются. Это и есть взвешивание на весах. Это не только там вместо 5 килограмм 4,5 взвесил. Это и есть обман. Это и есть обман на весах. Если ты утеплитель не доложил куда-то в дом, например, это и есть обман. Марку ты привез бетона не той марки, например, это тоже обман, это тоже взвешивание на весах. Это же не только весы, это везде. Все это обман. В столовой, например, там не доложил, например, там людям еду. Это все обман. Поэтому Аллах Тааля призывает нас в этом к справедливости. Аллах Тааля говорит, мы не возлагаем на душу то, что она не может делать.
وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى. Если, говорит, сказали, держите слово, даже если во вред будет вашим родственникам. Даже если это будет во вред вашим родственникам, потому что в этом есть справедливость, в этом есть порядок. Когда ты не можешь наказать своего сына, племянника или еще кого-то там, например, на работе, а наказываешь чужого, разве в этом есть справедливость? В этом нет справедливости. وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ. И соблюдайте договора с Аллахом, которые вы заключили. То есть, если вы верующий человек, на пути веры, значит, соблюдайте эти договора. لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Аллах Тааля говорит, возможно, вы узнаете. Вот это, дорогие друзья, поистине слова Аллаха – прямой путь. Разве здесь есть что-то плохое? Разве Он велел нам что-то хорошее ограничить там и так далее? Нет. Прямой путь, дорогие друзья, это вот такой порядок. Это такая справедливость. Поэтому, отказавшись от этого, человек обращается в хаос. Иншаллах, пусть Аллах Та'аля направит нас на свой прямой путь и даст нам держаться этого пути, пока душа наша не покинет наше тело. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم.